Гомумән җәмәгать, Раббыбыз, сез беләсез, bütün халыкларны да һәм һәрберебезне, безне дә бу дөньяга болай гына яратмады. Тик торганда кызык өчен яратмады, бер максат. Ул да булса гыйбадәт. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун ди. Аллаһ Раббыбыз Әз-Зарият сүрәсенең 56-нчы аятында мин җиннәрне дә, кешеләрне дә миңа гыйбадәт кылсыннар өчен бу дөньяга яраттым ди. Нәкъ менә шушы юл гыйбадәт аркылы кеше рухи көчен дә арттыра, күңелен дә паклый, чистарына да һәм шуның белән үзен бәхетле итеп сизергә мөмкин һәм тиеш. Андый кеше, ихлас күңелдән шушы гыйбадәтләрен үтәүче кеше, Аллаһ Раббыбыз каршында инде төп бурычын үтәгән булып исәпләнә. Аллаһ Раббыбыз төп гыйбадәтләрне ул яратты кабатлана торган иттереп. Кабатланучан итеп, вакыт-вакыт аларны яңарту, кабатлау кешене рухи һәм матди яктан көчәйтеп җибәрә. Мәсәлән, без белгән 5 вакыт намаз. 5 вакыт намаз көне буе ул безнең кабатлана һәм ул безне камилләштерергә тиеш. Ул гел кабатлана, ул безне чистартырга тиеш, камилләштерергә тиеш. Раббыбыз Анкабут сүрәсендә әйтә, чөнки намаз ди әшәкелекләрдән дә, шәригатьтә дә, акыл белән дә гаип саналганнардан да саклый ди. Әшәкелекләрдән дә саклый, гаип булып шәригатьтә дә һәм безнең акылыбызга да, чынлыкта да начар булган әйберләрдән безне саклый диде. Һәм Рамазан айы уразасы да ел буена бер тапкыр безгә Аллаһ Раббыбыз бирә бу гыйбадәтне. Бирә, бүләк итеп бирә. Без әле Рамазан керер алдыннан әлбәттә аның фазиләтләре, аның файдалары турында аерым бер сөйләшербез. Чөнки без инде бик еш китерәбез бу аятны, 183-нче аяты Аль-Бакара сүрәсенең «Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лагаллакум таттакун». И иман китерүчеләр, иман китергәннәр, сездән алда килеп киткәннәргә фарыз булган кебек, сезнең өчен шулай ук Рамазан уразасы, Рамазан айында ураза тоту фарыз буларак язылды ди Раббыбыз. Бәлки сез ди шул ачлык белән ди, ачлык ярдәме белән гөнаһлардан сакланырсыз, тыелып торырсыз һәм шул ачлык ярдәме белән нәрсә ди тәкъвалык ияләре булырсыз ди. Гыйбадәт көчле, ихлас, дөрес булсын өчен әлбәттә җәмәгать аңа әзерләнергә кирәк. Ничек без әйтәбез, йөгереп киреп, шаба-шаба йөрәк дуп-дуп типкән хәлдә ничек без намазга йөгереп кирергә тиеш түгел. Шулай ук без уразага да, бу биек гыйбадәткә дә әзерләнергә тиеш. Чөнки җәмәгать никадәр моның файдасы, никадәр бу безнең өчен файдалы икәнен әлбәттә без аңлап бетерә алмыйбыз. Безнең акылыбыз да, гыйлемебез дә җитми, ләкин без моңа омтылырга тиеш һәм бу шуның хәтлек безнең өчен файдалы булган, гаять зур булган гыйбадәткә без әлбәттә әзерләнмичә килеп керә алмыйбыз. Килеп керә алмыйбыз, чөнки күп очракта әзерләнмичә килеп кергән Рамазан айы башланып китә, әле бер 10 көн үткәннән соң гына кешенең тәне дә әзерләнә башлый, тәне дә аңлый башлый нәрсә булганын, һәм инде аның акылы да, зихене дә, күңеле дә аңлый башлый нәрсә булганын. Шуңа күрә менә бу әйбер булмас өчен, чөнки кеше арып китергә мөмкин. Тәне арып китергә мөмкин. Тәне белән бер үк вакытта, әгәр дә кеше әзерләнмичә бу гыйбадәткә килеп керә икән, аның жаны да арыга мөмкин. Һәм менә җанны ардырып, тәнне ардырып,
biz bu гыйбадәткә зыян китермәс өчен, җәмәгать, әлбәттә без мондый хаталар ясамас өчен, әлбәттә без әзерләнергә тиеш. Һәр гамәлнең кыйммәте күңелнең ниятеннән башлана. Иң беренче безнең ниятебез. Уразага әзерлек иң беренче чиратта үзебезне рухи тәрбиядән башлана. Үзеңне дә, якыннарыңны да, әлбәттә бигрәк тә гаилә әһелләреңне алдан ук ихлас булырга, җанны чистартып, ни өчен без бу уразага керәбез, ни өчен без бу гыйбадәтне тотабыз, без ниятләребезне иң беренче барларга тиеш. Моның өчен, әлбәттә, менә хәзер сөйләшеп китәбез, нинди гамәлләр кылырга була. Күп итеп, җәмәгать, иң беренчесе күп итеп тәүбә. Тәүбә, истигъфар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, сез беләсез, без гөнаһсыз булуына караганда, аның гөнаһсыз булуына карамастан, ул әлбәттә көннәр буе 100 тапкыр, 70-100 тапкыр гел тәүбә, истигъфар әйтеп йөрде. Шуңа күрә без үзебезгә кертергә тиеш, үзебезнең инде көн тәртибенә тәүбә, истигъфарны. Астагфируллаһ ва атубу илейхи. Машинада барганда, өйдә утырганда, эшкә барганда, эштән кайтканда, җәмәгать, менә бу тәүбә, истигъфарны һәм әгәр дә үзебезнең тормышыбызга кертәбез икән, җәмәгать, кертегез башта 100-не, аннары соң 200-не, аннары 300-не, 400-не, 500-не, арттырып барыгыз, күрәсез, ничек сезнең тормышыгыз үзгәргәнне. Чөнки беләбез, безнең гөнаһлар Аллаһтан төшә торган күп ниғмәтләрне туктата. Кайчан без ихлас күңелдән тәүбә, истигъфар кыла башлыйбыз, кертегез, кем кертә, сизә үзенең тормышында үзгәрешне. 100 авыр икән, башлагыз 50-дән, 50 авыр икән, башлагыз 20-дән көнгә. Көн сайын, әкрен, менә моны кулланып барсак, җәмәгать, безнең өчен бик зур файдалар алырбыз. Әлбәттә инде еш дуга кылу. Чөнки һәрберегез дә белә, сахабалар Рамазанны узатып җибәргәчтән дуга кылалар иде, безнең Рамазаныбызны, шушы гыйбадәтебезне я Раббым кабул ит дип, ярты ел. Аннары ярты елдан соң икенче Рамазанга ирештер я Раббым безне дип. Шуңа күрә безнең бурыч Рамазанга җитү. Аллаһ Раббыбыздан сорау Рамазанга җитү һәм шул Рамазанны да иң хәерле кыяфәттә үтү, иң дөрес кыяфәттә үтү, гыйбадәтләребезне камилләштерү. Шуңа күрә дуга. Без хәзердән башларга тиеш дуга кылу. Әлбәттә инде Рамазан ул Коръән айы. Шуңа күрә Коръәнгә дә без хәзер игътибарыбызны күбәйтә башларга тиеш. Көндәлек, һәрбер көндәлек булган инде җитми. Кемнәр әле хәрефләрне тоташтырып укый белми, әле мөмкинлек бар өйрәнергә. Җәмәгать, 28 хәрефне бүгенге көндәге технологиялар белән дә, уку-укыту ысуллары белән дә беребезнең дә бүген юк. Аллаһ Раббыбыз каршында аклану, мин булдыра алмыйм дип, яки минем мөмкинлегем булмады дип, җәмәгать. Шуңа күрә Рамазан безне бит инде ул үстерергә тиеш, рухи яктан безне үстерергә тиеш, бер баскыч булырга тиеш. Әгәр дә Рамазан баскыч булмый икән, теге елдагы шикелле без Рамазанны үткәрәбез икән, анда нинди файда? Без үсмәгән булабыз. Шуңа күрә бу Рамазанда без тагын бер баскычка үсергә тиеш, моның өчен алдан менә бу пунктларны, планнарны инде куллану безнең өчен мөһим. Шуңа күрә җәмәгать, Коръәнгә дә без инде әзерлек белән, Коръән мәсьәләсендә дә инде әзерлеклебезне актырырга тиеш. Һәм әлбәттә инде Рамазан турында мәгълүмат. Рамазан турында мәгълүмат үзебез укырга тиеш. Һәм инде гаиләләребезне
моңа әзерләргә тиеш. Икенчедән, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Бу әлбәттә инде безнең тәнебез. Чөнки җаныбыз гыйбадәт, икенчедән безнең тәнебез. Чөнки тәнебез белән без керәбез Рамазан уразасына һәм тәнебезне кулланабыз нәкъ менә Рамазан гыйбадәтендә. Ә безнең тәнебез әзерме моңа, юкмы? Кемнеңдер ниндидер авырулар бар икән, хәзер күренергә кирәк врачка, бирергә кирәк анализлар, белергә ярыймы, юкмы тотырга. Синең ураза тоту сәбәпле синең авыруың көчәяме, юкмы, сиңа авырлык киләме, юкмы икәнен син алдан белергә тиеш. Шуңа күрә әле безнең вакыт бар һәм инде сәламәтлекне тикшерү, тәнебезне тикшерү әлбәттә инде шулай ук безнең бурычыбыз булып тора. Ризыкларны әзерләү. Хәзер инде беләсез, финиклар Мәдинәдән безнең кайтарлы башка ризыкларны, итләрне, балыкларны, кем нәрсә куллана, алдан хәстәрләп, әзерләп кую. Инде йокы режимы шулай ук. Без әзерләнергә тиеш, әкрен генә безнең Рамазан айына. Иртәрәк йокларга ятарга, сәхәргә торырга. Инде әлбәттә яхшырак була, әлбәттә инде без бу көннәрдә уразалар тотсак. Үзебезнең тәнебезне дә, режимыбызны да шулай ук инде шушы уразаларны тотып, киләсе Шәгъбан айында уразалар тотып, тәнебезне дә, рухыбызны да әзерләү. Өченчедән, инде көн күрешебезгә караган әзерлекләр. Бу әлбәттә инде безнең материаль халәтебез. Бу акча мәсьәләсендә, чөнки Рамазан айында садака бирү, закат чыгару һәм булышу, ифтарлар үткәрү бу бик мөһим, бик файдалы, бик күркәм һәм инде аның әҗер-саваплары да күпкә зурая. Шуңа күрә без инде алдан әгәр дә билгеләп куйсак, кайсы көннәрдә без ифтарлар үткәрәбез, кайсы көндә кем буш була, күпме закат чыгарасын алдан инде хәзер уйлап, каян алабыз, чөнки кемнәрдеңдер ул бизнеста булырга мөмкин, кемнеңдер башка җирдә булырга мөмкин. Алдан ук чыгарып, садакаларны билгеләп, шулай ук инде Рамазан айы җиткәнне без көтәргә тиеш түгел. Моңа шулай ук инде алдан әзерләнергә кирәк. Һәм инде вакыт. Чөнки Рамазан айында без инде гыйбадәткә дә, һәм гаиләбезгә дә вакытны бүлергә тиеш, әзерләнергә тиеш. Монда да инде кайсы көннәрдә, менә вакыт дигәндә как раз таки ифтарларны кайсы көннәрдә үткәрәсен, кемнәрне чакырасын, аларның бөтенсендә алдан язып, билгеләп куйсак, чөнки әле менә безнең Рамазанга вакыт бар шикелле, ләкин инде менә безгә шалтырата башладылар ифтар көннәрен. Хәзрәт, миңа шушы көнгә теге елны да безгә вакыт калмады, зинһар шушы көнне алып куйыгыз әле дип. Менә бу кешеләр инде алдан булар хәстәрлеген күрәләр. Һәм инде җәмәгать гаиләнең әзерлеге. Һәрберебезнең дә бу тыл безнең артта тора торган, безнең өчен зур ярдәм, бу безнең гаиләбез. Чөнки безнең хатыннар, балалар бу безгә ярдәм итә торган тыл. Тыл безнең көчле булса, Рамазанда әлхәмдүлилләh җиңел булачак һәрберебезгә дә. Монда инде аларга да Рамазанның файдасы турында, Рамазанның фазиләте турында, Рамазан турында гомумән кемнәр әле беренче тапкыр менә балалары, малайлары, кызлары уразага бәлки керәләрдер, аларга аңлату, кемнәрдер хатыннары беренче тапкыр быел керергә мөмкин, аларга аңлату, шулай ук инде без гаилә әгъзаларыбызны да әзерләргә тиеш. Үзебез сөйли алабыз икән, үзебез сөйли алмыйбыз икән, җәмәгать бүген материал шуның хәтле күп, вагазлар Рамазан турында аларны тауып, аларга тыңлатырга була. Юлда тыңлатырга була, өйдә тыңлатырга була. Җәмәгать шулай ук инде бу безнең бурыч, гаиләбезне әзерләү Рамазанга. Алар да аңларга тиеш. Булды, бүгеннән бөтенебез дә ураза тута башлыйбыз дип кенә түгел. Аларга да аңлатырга кирәк моның мөһимлеген. Нәкъ менә безнең өчен мөһимлеген. Инде һәркем Рамазан айында гыйбадәтләрен арттыру, камилләштерү өчен үзенә әлбәттә максат куярга тиеш. Әйткәнемчә, безнең былтыргы баскычтагы
Biz кала алмыйбыз. Һәрбер Рамазан ул безнең өчен баскыч, якынрак булу өчен Аллаһ Раббыбызга күбрәк өйрәнү өчен динебезне монда инде мөмкинлеге бар икән, кеше укый ала икән, Коръәнне укып чыгарга мөмкин. Бу бик хатым кылу бик файдалы, бик саваплы. Кемдер укып чыга алмый икән, тыңласын. Тыңлап йөрсен, һаман Коръән, чөнки Коръән белән бәйле ай. Коръәнне тыңласын, аның тыңлаган әйбере гел Коръән булсын. Ләкин инде укырга өйрәнүдә дә без онтырга тиеш түгел. Кемдер максат куярга мөмкин. Былтыр 5 тапкыр тәравих намазына бардым. Быел максат куям җәмәгать белән һәрбер тәравих намазын укырга. Булдыра ала икән Казанда мәчетләр, кемдер авылга кайтып китә, авылда да мәчетләрдә тәравих намазлары үтә җәмәгать, анда да. То есть бер генә мәчеткә бәйләнмәскә дә мөмкин. Ләкин максат куйсын үзенә һәрбер тәравих намазында җәмәгать белән мәчеттә булу. Кемдер әйтергә мөмкин, бар менә шундый гынах. Бу Рамазанда иншаалла Аллаһ ярдәм белән калдырам. Всё. Башка үзем белән алып китмим. Бу Рамазан бетте. Кемдер үзенең кылып йөргән, мыныңчы ташлый алмаган гынахыннан тәүбә итеп, калдырырга мөмкин. Шулай ук инде бер максат. Һәм инде җәмәгать садаканың фазиләте, файдалыгы Рамазан айында көн сайын максат куеп, күп булмаса да, чөнки мөмкинлекләр төрле кешеләрнең, күп булмаса да, ләкин максат куеп көн сайын күпмедер садака биреп бару, шулай ук инде бер максат булырга тиеш безнең. Һәм җәмәгать әйткәнчә, Рамазан ул безнең рухи яктан безне яңарта торган, безне көчәйтә торган ай. Безгә көч бирә торган тагын бер елга, без үзебезгә көч алабыз, рухи яктан да, тәнебезне дә без чистартабыз. Шуның хәтлек аның фазиләтләре күп. Җәмәгать һәрберсен менә моны аңлаган хәлдә әзерлек белән безнең максат килү. Әзерләнмичә түгел. Безнең бар мөмкинлек нәкъ менә беренче Рамазан көнендә исебезгә төшереп, уразага кирип китергә. Бар мөмкинлек әзерләнеп. Әгәр дә без аңласак, безнең өчен ничек бу мөһим, бу гыйбадәт. Нинди зур бүләк Аллаһ Раббыбыз тарафыннан, без дуа кылабыз башта, я Раббым, безне ирештер Рамазанга дип. Я Раббым, мөмкинлек бир безгә, чөнки менә монда утырабыз, җыелып җәмәгать. Кемдер Рамазанга хәтлек әле барып та җитә алмаска мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә гомер бирсен, Рамазанны күрү, Рамазанны тоту, аны иң камил рәвештә үткәрү, анда гаиләләребезне катнаштыру, балаларыбызны катнаштыру, җәмәгать белән тәравих намазларына йөрү, ифтарлар үткәрү, садакалар бирү, һәрберсен дуа кылып сорап, гынахларыбыздан арынып, туктап, калдырып, хәерле гамәлләр күбрәк кылып, Аллаһ Раббыбызга дуа кылып, аңа якынайып, менә бу Рамазанга җитергә һәм шушы Рамазанны да бергә үткәрергә Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә дә насыйп итсә иде.